На су эссе түгел, жылы гына, и аны йылытыр өчен электричество кирәк. Шул электричествога без түләргә тиеш. Гүзәл Егорова Царева торак комплексында 1 ел яшим. Ул сөйләвенчә, бу йортка күченгәндә коммуналь хезмәтләр өчен аз түләргә кирәк булачак дип ышандырганнар. Чөнки фатирларына килә торган су насослар һәм кояш энергиясе ярдәмендә җылытыла. Ләкин су җылынып җитмәгәнлектән, аны тиешле температурага электр энергиясе ярдәмендә җиткерәләр. Су кына түгел, ул әле күгәрик кенә дә ага. Проблеманы инде без чиштек. Хәзер сорыйбыз безне котельнига күчерергә. Җылылык өчен өстәмә түләмәс өчен халык торак комплексны үзәк котельнига тоташтырырга кирәк дип саный. Мәсәлән, бу заманча йортта яшәүчеләр җылылык өчен аена 2000 сумнан артык түләргә тиеш, а котельнига тоташтырылганнар өчен тариф 1800 сум тәшкил итә. В нашем доме индивидуальное отопление. Вот в сентябре я использовал батареи всего лишь 4 дня. Юрий Заряновның фатирында сентябрьдә җылылык булмаганда диярлек, тик шулай да 300 сум язганнар. Бу идарә итү компаниясының суны электр ярдәмендә җылытканы өчен ди. Насосы не могут до нормы нагреть. Булган насослар суны тиешле температурага кадәр җылытмый, шуңа күрә идарәче компания аны электр ярдәмендә эшләп бетергә мәҗбүр. Бу бик кыйммәткә төшә. Күрәсең, шуңа счет фактурада зур сума килде. Ни өчен шулай килеп чыккан, мәсәлән, ничек хәл ителәчәк? Без бу сораулар белән йортларны төзүче оешмага мөрәҗәгать иттек. Монда аңлатуларынча, хәзер торак комплекста су җылыту өчен кулланыла торган фильтрларны алыштыралар, насосларны яңача эшләргә көйлиләр. Будет все подогреваться за счет. Нәтиҗәдә бу йортларда җылылыкны насослар һәм кояш панельләре тәэмин итәчәк. Аларны тулысынча урнаштырып бетергәч, су җылыту өчен электр энергиясе кирәк булмаячак. Җылы бирү Казан халкында бер үк вакытта куандыра да, борчый да. Быел Татарстанда ягу сезоны сентябрь ахырында гына башланды. 2-3 көн җылыттылар, ә сумма ай өчен килде диючеләр бар. Без бу хәлнең сәбәпләрен ачыкладык. Менә счет фактуры килде госуслугага бүген. Отоплениега 3 көнгә 28-29-30 менә 2464 сум, 74 тиен. Казандагы Можайский урамындагы 9-нчы йортта яшәүчеләргә сентябрьдә җылы 3 көн бирелгән, ә аларга тулы ай өчен түләргә кирәк. Бу елда шулай, ләкин проблеманы чишә алмыйлар. Йортларына счетчиклар урнаштырылмаган. Шуңа күрә алар ягу сезонында тотылган чыгымны елның 8 аена бүлеп түли. Тигез күләмдә +8 булып 3 көн яксалар да, -25 булып ай буе җылытсалар да. Күпмә килде, шулай түләгез дип әйтәләр безгә. Менә 28 числода сентябрьдә килде безгә счет фактура. Счет фактура килмәде, әле госуслугага килде. Җылы бирделәр, менә 2464 сум түлибез. Счетчиклар куярга кешедә килмәде, предложениелар да булмады. Торак инспекциясында безгә биредә барысы да закон буенча дип җавап бирделәр. Чөнки Можайский урамындагы йорт 70 ел элек төзелгән. Анда счетчиклар урнаштырып булмый, чөнки подваллары юк. Не все многоквартирные дома. Республикадагы барлык йортларга да счетчиклар куелмаган. Можайский урамындагы өйдә шундыйлар рәтенә керә. Биредә исәпләү җайланмасы урнаштыру өчен техник мөмкинлек юк. Шуңа күрә монда ел дәвамында кулланылган җылылык 8 айга тигез өлешләр белән бүленә. Халык шул нормативлар буенча сентябрьдән апрельгә кадәр түли. Раньше мы платили по 1/12 равными долями. Йортларында счетчиклар булмаган кешеләргә әлеге җылылык өчен 12 ай дәвамында түләргә кирәк иде. Соңыннан акчаның бер өлеше кире кайтарыла иде. Хәзер исә 8 ай түлиләр, ә счетчиклар булмаган кешеләр җылылык бирелгән вакытта гына түли. Белгечләр фикеренә караганда, Татарстанның барлык йортларында да счетчиклар куелырга тиеш. Ләкин подваллары булмаган өйләрдә аларны берничек тә урнаштырып булмый. Шуңа күрә андый йортларда яшәүчеләр җылы өчен 2015 елдан бирле расланган нормативлар буенча түләргә тиеш. Ә биналарында исәпләү җайланмалары булганнар өчен күпме чыгым китүгә карап, ай сайын төрле сумма килә. Рүзәл Шарипов, Рәмзил Гарипов, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.